Увеличилась доля заболевших лиц старше 65 лет. Это за первые 2 недели ноября. Өлкәннәр коронавирус белән күбрәк авырый башлаган һәм ул аларда тагында катлаулырак уза. 65 яшьтән узганнар арасында үпкә ялкынсынуы ешрак очрый. Бүген Роспотребнадзор моның сәбәпләрен атады. В связи с тем, что это Кешенең хроник авырулары була, моннан тыш табибка соң мөрәҗәгать итү һәм үз белдеклеген белән дәвалану хәлне катлауландыра. Хәзер булай эшләргә ярамый. Табиб язган усулларны гына кулланырга кирәк. Ул хроник авыруларны исәптә тотып дәвалый. Узган атнада 36 яшьлек хатын-кызның коронавирустан үлү очрагы расланса да, андыйлар сирәк диләр. Наибольшая доля умерших в... Үлүчеләрнең яшы буенча карасак, күбесе 33% 70-тән алып 80 яшькә кадәргеләр, 26% 60-тан 70 яшькәчә. 49% кеше ковидны эш урынында эләктерсә, 51% якыннары янында. Соңгыларына өйдә дәваланган очракта даруларны бу атнадан бушлай китерәчәкләр. Алдагы 2-3 көндә тарата башларга вәгъдә иттеләр. Моның өчен республикага 146 миллион сум акча бүлеп бирелгән иде. Хәзерге вакытта төрле приказларны язабыз. Волонтер белән элемтәгә кердек. Беренче тапкыр игә чыга табиб. Шул даруларны яза. Иртәгәсе көндә волонтер кирип чыга һәм шул даруларны бирә. Авырган кеше белән аралашып карантинда утыручыларга хәзер 8-10 көнгә тест ясау мәҗбүри булмаячак. Симптомнар юк икән, эшкә чыгарга мөмкин. Әмма кафе, рестораннарның эшен 1 сәгатькә арттыру вазгыять яхшыруын расламый әле дип кисәтте Любовь Авдонина. Но это ни в коем случае не связано, что было все шикарно, и поэтому в качестве бонуса им продлили время. Я сказала, что на прошлой неделе у нас 3, по-моему, процента нарушений было в этих учреждениях. Кабат япмасыннар өчен саклык чараларын күрергә кирәк. Ел ахырына ковид йоктыру очраклары арттырга мөмкин. Әлегә коронавирус күбесенчә җәмәгать транспорты һәм кибетләрдә юга. Яңа ел бәйрәмнәрендә яңа чикләүләр кертелү-кертелмәү исә хәзер һәрбер кешенең җаваплылыгына бәйле дип белдерделәр бүген Роспотребнадзорда. Әгәр дә сәүдә үзәкләрендә күпләп җыелмасалар һәм битлек кию кебек гади кагыйдәләрне үтәсәләр, димәк, коронавирус йоктыру очраклары да кимрәк булачак. Димәк, яңа чикләүләр кертүнең мәгънәсе калмаячак. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.